Узган елларда Теләче районы Урта Мише авылында бәйрәм узды. ТСРның 100 бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан авыл үзәгендә батырлар истәлегенә һәйкәл ачылды. Тантанадан безнең хәбәрчеләребез әзерләгән репортаж. Бөек җиңү көне ата-бабаларыбызның намус яктысы, керсез иманы белән нурланган, күп санлы корбаннарның изелеп калган тормыш җыры белән бизәлгән. Җиңүне безгә бүләк иткән мәрхүм солдатлар да, аксакал ветераннар да, сугыш ятимнәре дә, тыл хезмәтчәннәре дә онытылмый. Онытырга хакыбыз юк. Сугыш дигән ачы хәсрәт Теләче районы Урта Мише авылында һәр игә ишек кага. Авылның 120 батыр улы ватаны сакларга дип дошман белән көрәшкә утка керә. Җиңү көнен батыр уллары, ирләре, әтиләре белән каршы алу бәхете бик аз гаиләгә генә насыйп була. Безнең әти белән бер тагын Мигнулла сугышта катнашып, 2 орден алган. Шундый күңелләре кайтып, мондый сугышны бер кемгә дә күрергә язмасын диделәр. Андагы техник, андагы һавадан, җирдән аяк басырга урын юк техника белә дип. Кеше үтерүне бер соңга санамадылар дип сөйләделәр. Шуңар сез балалар яшәгез тыныч, сугышны булдырмаска тырышыгыз диделәр безгә. Бүген авылда сөенечле вакыйга. Бөек җиңүнең 75 еллыгында Урта Мише авылы каһарманнарының исемнәре мәңгеләштерелде. Алар истәлегенә авылның нәкъ үзәгендә һәйкәл ачылды. Аның урыны дагын уйлыйбыз, менә шушы мәчет кырыенда салынган, монда килгән кешеләрнең дуалары, шушы кырларда ятып калган каһарманнарыбызның истәлегенә аның дуа, аларның рухларына дуа булып ирешер дип шушындай ышанычта калабыз. Батырлар данын олылап, авыл халкына зур сөенеч бүләк иткән өчен Теләче районы башлыгы Нәҗип Хаҗипов иганәче Ринат Мифтаховка рәхмәт хаты тапшырды. Үзебезнең килгән хәтле кешене куеп, шушындай мотор обелиск һәйкәл салу минем өчен һәм сезнең өчен дә бик зур шатлык дип саныйм. Авылда һәйкәл булдыру идеясы белән йөргәндә Ринат Рамил улы һәр йортның тарихы белән үзе якыннан таныша. Чыгышында ул һәр авылдашын искә алды. Бабам Вәлишин Мифтах вафат булды шушы Бөек Ватан сугышында. Әбием Гайнинур һәм аларның 6 балалары сугыш вакытында бабай киткәч калалар әби белән. 4-се сугыш вакытында үлә шул балаларның. Бабам 43-нче елны Смоленск янында каты сугышларда һәлак булган. Истәлекләр инде аларның тормышның авырлыгы турында, ачлык турында балаларга монда әби сөйләү буенча инде балаларга ашарга булмаган. Яңадан бер истәлек бар. Сугыш биткәч әби мен әйтәм, шатландыгызмы? Юк, урынды шатланмадык, җыладык ди. Чөнки шул бабайның сугышта үлүе, балаларның үлүе алар өчен бик зур кайгы булган. Шуңа күрә киләчәктә бу сугыш афәтләрен беркем дә күрмәсен иде. Бу обелиск шулны искә төшереп торсын иде халыкка, яшьләргә, киләчәк буынга. Хәтер ул мәңгелек. Теләче районы Урта Мише авылында да бөек җиңүне бүләк итүчеләрнең исемнәре алтын хәрефләр белән язылды. Айзилә Батырханова, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.